Мөселман. Гомеремдә дуңгыз ите ашамам. Субханалла диеп, тәмәкемне кабызам. Башкалардан үрнәк алып, бәби тәпие юам. Юк, дуңгыз ите ашамыйм. Сез нәрсә? Мин мөселман. Безнең диндә шушка ите харам дип саналган. Яхшы әйттең моны, иптәш. Шул хөрмәткә 100 грамм. Һәр көн мунчага йөримен, тәһарәтемне бозмам. Мунчадан чыккач тартабыз егетләр белән кальян. Азан әйткәндә эшләмим. Бар эшемне туктатам. Үҗәтләнеп үстергән сакалымны сыпырам. Уразада тотканым юк. Ашказанымны бозмам. Мин былай да гынахсыз. Тотсын, гынахы булган. Елга бер тапкыр йөримен якын булган мәчеткә. Җаным дүрт күздәп, сарыгып, килгән җомганы көтә. Оң аяк белән атлап, бисмилла әйтеп кенә. Шын мөселман кешесе клуб эченә керә. Түбәтәй булса башыңда, син ай астында туган. Аллаһ сиңа җәннәттә урын әзерләп куйган. Уң кесәмдә тәмәке, пакетта ята сырам. Әлхәмдүлилләh дуслар. Ярый да мин мөселман.